Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Шоллыда вакцинацияләү буенча яңа мобиль пунктлар ачуны дәвам итәләр. Бу юлы прививка ясау кампаниясе ГЭС бистәсендәге банк бүлекләренең берсендә башланды. Шоллылар уен элементларына керү мөмкинлеген тәэмин итүне сорый. 62-нче комплекста балалар мәйданчыгын куйма белән әйләндереп алганнар. Шоллыда вакцинацияләү буенча яңа мобиль пунктлар ачуны дәвам итәләр. Бу юлы прививка ясау кампаниясе ГЭС бистәсендәге банк бүлекләренең берсендә башланды. Бу инде шәһәрдә 3-нче мобиль пункт. Көн сайын яңа мобиль пунктта шәһәрнең төрле шифахана хезмәткәрләре кизү тора. Бүген мәсәлән анда 3-нче поликлиникага медиклар эшли. Белгечләр сүзләренә караганда, бу медицина учреждениеләренә йөкләнешне киметергә һәм шәһәрдәшләргә уңайлы шартлар тудыруда яхшы мөмкинлек. Чаллылар мобиль пунктлар булдыру идеясын хуплый. Удобно, мы рядом живем. Вот я тут рядом совсем. Как думаете, нужны вот такие мобильные пункты? Обязательно. Почему? Потому что в поликлиниках народу много. Потому что ближе к дому и нет очередей. Намного удобнее в больницах не стоять в очереди и не заболеть. Просто пришел, заполнил, поставил. Яңа мобиль пунктта вакцинация процессы бүтән җирдәге кебек табиб тикшерү, консультация һәм прививка ясау. Әгәр пациентка прививка ясарга ярамаганлыгы ачыкланса, вакцинацияләү үткәрелмәскә дә мөмкин. Если давление у пациента больше 160, то отказываем от вакцинации. Получается, симптомы повышения температуры тела, потеря обоняния, насморк, боли в горле, то тоже вакцинация не делается. Бүген генә дә көннең беренче яртысында табиблар 30-дан артык кешегә прививка ясаган. Исегезгә төшерәбез, икенче компонент артыннан пациентка беренче вакцинация вакытында мобиль пунктта кизү торган поликлиникага мөрәҗәгать итәргә кирәк булачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 252 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шоллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 16 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 24 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 36557 очрагы билгеле. Аларның 30116-сы терелгән, 251-се узган тәүлектә. Балалар мәйданчыгын куйма белән әйләндереп алдылар. Безнең кайнар элемтәгә шундый шикаят белән 62-нче комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, аларның йортына караган балалар мәйданчыгы мәктәп территориясендә урнашкан. Күптән түгел уку йортында куймалар алыштырылган һәм халык уен элементларына керү мөмкинлеген югалткан. Тулырак хәбәрчәбез материалында. Берничә ел элек 62-01А йортын тапшырганда төзүчеләр 56-нчы номерлы мәктәп территориясендә балалар мәйданчыгы урнаштырганнар. Округта бу максат өчен башка урыннар юк ди җирле үзләре рәисе. Если мы подойдем с вами к дому и посмотрим, или, может быть, проезжали, вы видели, что там абсолютно негде построить детскую площадку. Но, видимо, условия были таковы при сдаче дома, что детская площадка должна быть. И, как я уже говорила, что этот вопрос решался, я не знаю где. Еллар буе мондый хәл берәүгә дә комач ауламаган. Балалар мәйданчыгында мәктәп укучылары да, балалар да уйнаган. Әтәниләр сабыйлары белән анда капка аша үтеп йөргән, алар өчен мәйданчык һәрвакыт ачык булган. Тик күптән түгел куйма алыштырылган һәм хәзер керү юлы һәрвакыт диярлек ябык. Вот эта маленькая площадка с качелями, с этой горкой, потому что, во-первых, в близости от домов, то есть все могут зайти, выйти, и теперь же, чтобы сюда зайти, им максимум нужно обходить всю территорию школы и заходить только с главного входа, и то там, если он будет открыт. Сейчас испытывают неудобства только из-за того, что вот эти ворота закрыты. В чем суть, в чем выигрыш этого закрытия, я лично пока сам не понимаю. Мәктәп периметры буенча яңа куйма, яңа куркынычсызлык таләпләренә бәйле рәвештә урнаштырылды дип аңлатты уку йорты директоры. Капкаларны да шул ук күзлектән яптылар. Они у нас открыты с 7:30 до 8:15, 8:30 временами. Мы запускаем детей, запускаем своих учащихся, и потом те задние все калитки закрываем. Это террористическая безопасность. Передняя калитка, она открыта в течение учебного дня, она открыта до 9 вечера. Потому что есть у нас и вторая смена, есть у нас еще дополнительные занятия. Поэтому эта калитка полностью осматривается камерами безопасности.
Уку йорты территориясында шулай ук шугалак урнашкан, онда кышын өлкәннәр дә, балалар да йөргән. Мәктәп директоры билгеләп үткәнчә, ул элеккегечә барлык теләүчеләргә дә ачык булачак. Тик анда үзәк керү юлы аша гына үтәргә мөмкин булачак, ә урында сак оештырылачак. Лилия Гатина, Валерий Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәп яңалык. Күңел радиосы татар эстрадасы йолдызлары белән кабат үзенең тыңлаучыларын сөендерүен дәвам итә. Радио алып баручылары чираттагы «Ох, замана» дип исемләнгән концерт әзерләделәр. Тамашачыларны бүләкләр, яхшы кайф һәм популяр җырчыларның чыгышлары көтте. Алар арасында концертның махсус кунагы Татарстанның атказанган артисты Данир Сабиров та булды. Коронавирус пандемиясына карамастан күңел радиосы алып баручылары аптырап калмады. Тыңлаучылары өчен алар чираттагы концерт тамаша әзерләделәр, әлбәттә Роспотребнадзор таләпләрен үтәп. Ак замана дип исемләнгән музыкаль кичәдә шоуларны татар эстрадасы йолдызлары Рүзилә Хайретдинова, Ринат Атей, Азатуллина Каримовлар, Руслан Кираметдинов, Әлфинә Әсгамова һәм башкалар сөендерде. Концертның махсус кунагы Татарстанның атказанган артисты Данир Сабиров. Җырлар инде шул үзенең репертуарында халыкка ишетелгән инде һәм танылган җырларны алып килдем һәм инде бүген Алла бирсә шул җырлар белән сөендермен дип ышанып калам. Ике җавап килдек. Беренчесе гел яңа җыр, икенчесе иске яңа җыр. Шуңа күрә тамашачы тыңлар, бәясен бирер, кабул итәр дип ышанабыз. Күңел радиосы хезмәткәрләре шаллы тамашачылар тагы да кызыклы чаралар белән сөендерүен вәгъдә итте. Чавыча, палтус, ак балык, корешка һәм әлбәттә кызыл уылдык. Бу деликатеслар алдында хәтта иң таләпчән тәмтем яратучылар да битараф кала алмый. Күп төрдәге диңгез ризыкларын уылдык һәм Камчатка балыгы ярминкәсендә бәяләргә мөмкин. Билгеле булганча, Камчатка балык продукциясе төрлелеге белән дан тота. Улды һәм Камчатка балыгы ярминкәсенә бары тик яңа әзерләнгән продукция гына килә. Ассортиментта салкын һәм кайнар ысул белән ысланган 36 төрдән артык деликатес бар. Есть таймень, есть клыкач у нас новинка, палтус, угорь даже есть, корешка, большой выбор. Икра, очень хорошая икра, новый улов, зернистая, слабосоленая. Это чавыча, царица лососевых рыб, хит продаж у нас. Это морская дикая рыба, не выращиванная, очень полезная, очень вкусная, нежное мясо, прям тает во рту. Шалыга улды һәм Камчатка балыгы ярминкәсе беренче тапкыр гына килми, нәкъ менә шуңа күрә дә эш вакытына карамастан киштәләр янында чиратлар. Шәһәрдәшләргә барыннан да бигрәк чавыча, ак балык һәм әлбәттә кызыл уылдык ошый. Специально за икрой и за омулем. Мне очень омуль понравился. Мы выросли без рыбы. Вот обедом обязательно картошечка и рыба. Поэтому рыбу я обожаю. Детки придут, внучата придут. Будем пробовать. Если понравится, еще придем. А какую рыбу сегодня взяли? Чебычу. А почему вы предпочитаете рыбку? Душа просит что-то. Душа просит иногда. Не каждый же день ее. Все сегодня вечером соберутся. Я возьму, всех угощу. Камчаткадан деликатесларны 27 ноябрьгә кадәр сатып алырга мөмкин. Ярминкә Грин сәүдә үзәге артында көн саен эшли. Мин сезнең исегезгә төшерәм. Шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 22 по 27 ноября свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. Улица УТЦ Грин. Остановка Глобус. Центр восстановительной медицины. Реабилитация после инсультов, суставных и черепно-мозговых травм. Прием невролога, ортопеда, психолога. Телефон 78 09 35.